Яшькелт күзле шибәрем, кара кашлы гүзәлем, зифа буйлы чәчәгем, син югалсаң нишләрмен? Чәчләрең дулкыннардай, карашың синең айдай. Елмаюың сихерле, тавышың сөйкемле. Ак болытлар шикелле син йөзәсең кай тарафка. Бер карасаң көн якта син, бер карасам төн якта. Сине күрсә кояшта, елмаядыр ихластан. Җилләр сыйпый битеңнән, сиңа хөрмәт йөзеннән. Агачлар да хәтта сиңа бирәдер сихри көчен, яфраклары сыйпыйдыр йомшак кулыңны синең. Дөнья сине ярата, алсуланып таң ата. Югалсаң син үләм мин, күрми сине түзәр.